Min Robert. Robert isimli robot. Bugün min seni bik yardımcıl dostum bilen tanıştıram. Selam dostlar, min Blender. Jilek-jimishlarni, yashilshalarni ko'z ochib yumgancha voqlab berem. Senin ismin bigrek kızık. Blender. Nerse deganni anlatasın ol? Mening ismim ingliz tilidan kirgan. U bulg'atda qatnashtirib turgan ayber deganni anglata. Mene nişik iken sen kişilerinin işlerin tizletu, turmuşun joylaştırу için uylap tabılgan zamana texnikası olaysa. Әйе шул. Тик тышкы кыяфәтем заманча булса да, минем бер гасырлык тарихым бар. Минем борынгы бабам мәсәлән, моннан 102 ел элек уйлап табылган. Шулай мени? Әйе, иң беренче блендерны 1922 елда Америка инженеры Стивен Поплавский ясаган. Бу җайланма газлы эчемлекләр ясау, ягъни суга баллы сироп һәм күмер сиркәсе кушу өчен кулланылган. 1937 елда блендерга Фред Уоринг исемле җырчы, иганәче игътибар иткән. Нәтиҗәдә болгата, турый, ваклый һәм изә торган Miracle Blender, ягъни гаҗәеп блендер ясалган. Блендер башта кунакханәләрдә һәм рестораннарда профессиональ пешекчеләр тарафыннан гына кулланылган. Соңрак гади хуҗабикәләрнең кирәкле һәм уңайлы көнкүреш техникасына әверелгән. 1950 елда Швейцариядә минем бер туган энем кул блендеры ясалган. Qarali blender seni işletip җибәрү өчен нишләргә кирәк соң? Минем кувшыныма вакларга кирәк булган ашамлыкларны саласың, вилкамны розеткага тыгасың һәм тимәгә басасың. Син бигрәк оста көнкүреш техникасы булып чыктың бит әле. Синең шул кадәр тиз итеп эшләвеңнең сере нәрсәдә соң? Шундый җитез булырга миңа төзелешем ярдәм итә. Минем корпусымда бик җитез мотор яшеренгән. Вилканы розеткага тыгып тимәгә басуга, ул кувшин төбендәге пычакларны тиз-тиз әйләндерә башлый. Пычаклар әйләнеп, кувшинга салынган ашамлыкларны ваклый да куя. Синең белән эшләү өчен нәрсәне истә тотарга кирәк? Миндә кайнар ашамлыкларны болгата күрмә. Аларның максималь температурасы 70 градустан артмасын. Кофе бөртекләрен, кипкән ипи һәм каткан итне миндә вакламавың яхшырак. Миңа салынган ризыклар иң ким дигәндә минем пычакларымны капларлык булсын. Сөякле җиләк-җимешләрне ваклыйсың килсә, башта аларны сөякләреннән арындыр. Достым, блендерның киңәшләренә колак салсаң, ул бик күп еллар синең тугры ярдәмчең булыр.